Иртәдән үк Казан Изге Ана иконасы соборы янында халык җыелган. Алар монда гыйбадәтхана ачылышын карарга гына килмәгән. Араларында хәйриячеләр дә шактый. Уртак тырышлык белән торгызылган соборны үз күзләре белән күрергә килгәннәр. Бу изге гамәлдә меңләгән кеше катнаша. Собор Казанской иконы Божьей Матери, если смотрим, это же красота. Люди меняются через красоту. Кешелекне яхшы якка матур тарихи биналар аша үзгәртеп була ди Марат Нугманов. Ул Казан Изге Ана иконасы соборын торгызуга ярдәм иткән хәйриячеләрнең берсе. Тумышы белән Башкортстаннан заманында Болгарны һәм Зөяу Трау шәһәрчеген төзекләндергәндә дә үз өлешен керткән. Мне приятнее, честно скажу, я не знаю, как, наверное, другим. Башкаларга ничектер, әмма яхшылык эшләү минем үземә рәхәт. Бүген Казанга килгәндә дә кирәкле сумманы күчереп, 2 авыру балага акча җыюны яптым. Без бер-беребезгә үрнәк булганда гына дөнья яхшы якка үзгәрәчәк. Светлана Перцева гыйбадәтхана архитектурасы һәм андагы рәсемнәр өчен җаваплы кешеләрнең берсе. Ул биредә 5 ел дәвамында күңел кушуы буенча көч куя, хезмәт хакына түгел бушлай. Кирәк булса, мондагы һәр рәсем турында сәгатьләп сөйли ала. Живописное убранство также было воссоздано. Мондагы рәсемнәр элеккеге тарихи соборда нинди булган, шундый итеп ясалды. Бик күп рәсемнәр һәм сәнгать эшлеклеләре җәлеп ителде. Это очень сложная вообще техника. Яңа собор меңләгән кешенең күп еллык хезмәт нәтиҗәсе. Тарих һәм безнең көннәрне тоташтыручы үзәк. Мәгарә гыйбадәтханәсендәге сөлге иконасы аерым игътибарга лаек. Аны Донской монастырының алтыннан тегү остаханәсендә эшләүче 18 чигүче булдыра. Думаю, что проект удался. Мин эшне яхшы башкарып чыктык дип уйлыйм. Пандемия һәм башка авырлыклар белән дә еш очраштык. Собор төзелешенә зур оешмалар һәм эшмәкәрләр генә түгел, гади кешеләр дә ярдәм итә. Шундыйлар рәтендә Анатолий һәм Алевтина Пищук. Алар инде ярты гасырдан артык бергә. Гади генә фатирда яшиләр, әмма ай сайын пенсия акчасыннан хәйриячелеккә дә өлеш табалар. Хәзер иң зур хыяллары сәламәтлекләре бераз яхшыргач, яңа соборда Ходай каршында никахлашырга җыеналар. Кто об этом будет афишировать, такие вещи? Бу кешегә сөйләп йөри торган әйбер түгел инде. Эшлисең дә, онытасың, алмашка да бер нәрсә дә көтмисең. Душа требует, значит ей надо дать. Илгиз Шәкүров, Салават Мөхәммәдуллин, Александр Лабанов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.